Узбековлар гаиләсе Хөсәен Сиражетдинович белән Әминә Тагировнаның шатлыгын арттырып, 1954 елның 30 июлендә якты дөньяга кызлары Халидә туа. Дип башланган безнең тапшыруга килгән алдагы котлау сәламе. Кечкенәдән үк бик акыллы, тырыш, мәрхәмәтле кыз булып үсә ул. 1957 елда гаиләне тулыландырып, уллары Кәбир дә дөньяга аваз сала. Нәсел дәвамчысы артыннан 1959 елда 3нче балалары, кызлары Фәридә дә туа. 1964 елда 4нче балалары Фиргат тугач, Халидә әти-әнисенең олы ярдәмчесенә әйләнә. 1961 елда ул мәктәп бусагасын атлап керә. Зур Чиркли авылы мәктәбендә 10 ел буена белем ала. Тырыш кыз, олы йөрәкле булу сәбәпле, үз гомерендә хөрмәткә ия булган укытучы һөнәрен сайлый һәм Саратов шәһәренең педагогия институтын тәмамлап, туган авылына кайтып, тарих, рус теле һәм әдәбияты укыта. 34 елга якын бар җанын, тәнен биреп, һөнәренә тугрылыклы калып, балаларга белем һәм тәрбия бирә. Туган авылы мәктәбеннән үк лаеклы ялга да чыга. Шәхси тормышына килгәндә үз юлында ул җизнәбез Даниялов Айсәне очратып, 1978 елда матур гаиләсен кора. Татулыкта һәм мәхәббәттә алар татлы балалары Рамил, Гүзәл һәм Фәритне якты дөньяга тудыралар. 47 ел бергә гомер итеп, олы сөенечләре һәм шатлыклары булган оныклары Гөлсинә, Камилә, Мәдинә һәм Саминәне күрү бәхетенә ирештеләр. Апабыз бар бер туган кардәшләре өчен бүген дә әни урынында. Туган авылыбызга кайтып, әнкәй җылысына сыенгандай барыбыз да җыелышып, күрешеп, матур аралашып яшибез. Аллага шөкер, ул Хак Тәгалә кушкан туры юлдан атлап, намазын калдырмыйча гыйбадәтле гомер сөрә. Безне дә туры юлга өндәп, күп нәрсәгә өйрәтеп тора. Бүген кадерле апабызга бары изге теләкләр генә телибез. Һәр вакытта да сау-сәламәт булып, якыннарының игелеген күреп, бала-оныкларның шатлыгын биләп яшәргә язсын. Иманың нык, акылың аек булсын. Без телибез сиңа, апа, башларыңда моңнар булмасын. Тормышыңда рәхәт яшәп, йөзләреңдә нурлар уйнасын. Әле тагын бик озак еллар каршыла син безне яратып. Туганлыкны берни йөзә алмас, торырбыз без шатлык таратып. Әни төсле җылы елмаясың, кочасың да кайгы юк була. Сине күргән саен кадерлебез сөенештән күңел шул тула. Бәхетле бул, тик сәламәт яшә, имин булсын йөрер юлларың. Авыр чакта бәхет, шатлыкта да янәшәңдә булсын туганнарың. Иң изге теләкләр белән сеңелең Фәридә, уллары Илдар һәм Лекман гаиләләре белән, кызың Гүзәл, улларың Фәрит һәм Фиргат гаиләләре белән, Рәшидә җиңги гаиләсе белән, кода-кодагыларың, сеңелең Алисә һәм Хөсәен. Хөрмәтле Халидә Хөсәеновна, матур юбилеегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Туган көнең, котлыйм апам сине, бүләк итеп чәчәк бәйләмен. Рәхәт яшә җирдә, кайгы күрмә бергә, котлы булсын апам бәйрәмең. Еллар үтә димә, картаям дип көймә, белеп яшик тормыш кадерен. Туганлыкның көчен саклаганың өчен, рәхмәт апам сиңа кадерлем. Еллар үтә димә, картаям дип көймә, белеп яшик тормыш кадерен. Туганлыкның көчен саклаганың өчен, рәхмәт апам сиңа кадерлем. Апам, көннәр аязата, кояш кебек алсу йөзләрең. Котлап бүген сине, бәхетле бул димен, көлеп торсын һәр чак күзләрең.
Yıllar ötedime, qaratayam dep kiyme, bilip yaşayıp durmuş qadirin. Tuğanlıqның peşin, saklağanın eşin, rahmet apam sina qadirim. Yıllar ötedime, qaratayam dep kiyme, bilip yaşayıp durmuş qadirin. Tuğanlıqның peşin, saklağanın eşin, rahmet apam sina qadirim. Turmuşun bulsun, köңелің кең bulsun, kabul bulsun izgi tilegim. Ünsün eyde yıllar, uzun bulsun yollar, muğlu jırım sina bülegim. Yıllar ötedime, qaratayam dep kiyme, bilip yaşayıp durmuş qadirin. Tuğanlıqның peşin, saklağanın eşin, rahmet apam sina qadirim. Yıllar ötedime, qaratayam dep kiyme, bilip yaşayıp durmuş qadirin. Tuğanlıqның peşin, saklağanın eşin, rahmet apam sina qadirim. Tuğanlıqның peşin, saklağanın eşin, rahmet apam sina qadirim.